Мәгариф ул буш шилеккә су салу түгел, киресенчә ялкын кабызу дип язган иде Ирландия шагыйре, әдәбият буенча Нобель премиясе лауреаты Уильям Батлер Йейтс. Укучылар йөрәгендә ут яндыру, кызыксынуны уяту укытучының төп бурычы. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Бүгенге тапшыруыбызда БДИны бирү хокугы. Татарстанның 11-нче сыйныф укучылары йомгаклау иншаларын ничек язды? Һөнәрне бала чактан ук сайлыйлар. Балалар бер юлы барлык һөнәрләр белән кайда таныша ала? Мәктәпләрнең IT стартапларына юл ачык. Укучы программистлар нинди файдалы программалар булдырды? Татарстанның 17,011 сыйныф укучысы йомгаклау иншасын язды. Бу эш рус теленнән мәҗбүри бердәм дәүләт имтиханына керү хокукы булып тора. Ачык темалар инде күптән билгеле иде. Укучылар язылачак иншаның 5 юнәлешен белеп торды. Алар уртак концепциядә игълан ителде. Мәсәлән, темаларның берсе Лев Толстойның Сугыш һәм тынычлык романының 150 еллыгына багышланган иде. Инша БДИга әзерлекнең үзенчәлекле репетициясе булып торды. Беренчедән укучылар дәүләт имтиханнарын бирү шартларына якынлаштырылган иде. Икенчедән аларга темалар комплектын инша языр алдыннан гына тапшырдылар. Барлык темаларда тирән фикерләүне, уйлануны таләп итте. Шуңа күрә 11-нче сыйныф укучылары рус теле һәм әдәбияты буенча барлык белемнәрен һәм күнекмәләрен күрсәтә алды. Нинди сорауларга җавап бирергә туры килде? Гөлназ Мирхалилова сюжетында. Шаяру дулкынлануны җиңәргә булыша. Йомгаклау сочинениесе бик җаваплы һәм хәлиткеч бирем. Аны яза алсаң гына бердәм дәүләт имтиханына кертәләр. Какая тема будет, самая простая? Иң җиңел теманы сайлыйм. Яхшылык һәм явазлык булыр мөгаен. Бу темага әсәрләр дә бик күп. Аның буенча фикер йөртү дә җиңел. Я думаю, что я буду писать про войну и мир. Все-таки... Сугыш һәм тынычлык темасына язырмын дип уйлыйм. Быел шул исемдәге әсәрнең юбилее да. Бу әсәр миңа бик ошый. Укучылар әлегә төгәл теманы белми. Алар нинди юнәлешләрдә язачагы турында фикер йөртә. Сочинение язу структурасы өстендә 10-нчы сыйныфтан ныклап эшли башлаганнар. 11-нче сыйныфка килгәч аларга 5 юнәлеш бирелгән. Быелгы 5 юнәлеш «Война и мир», «Надежда и отчаяние», «Добро и зло», «Гордость и смирение», «Он и она» юнәлешләре буенча, темалары буенча әзерләнделәр балалар. Дәресләрдә тезислар өстендә нинди әдәби әсәрләрне мисал итеп китергә, кайсы китапларына мисал итеп алырга кирәклеген укучылар белән укытучылар бергә бер фикергә килеп сочинениелар яздылар, сочинение язарга әзерләнделәр. Сочинение язарга 15 минут кала төгәл бирем билгеле булды. 5 теманың һәрберсеннән чыгып билгеле бер сорау куелган. Укучылар бер сорауны сайларга һәм аңа үз фикерләвен эшкә җигеп җавап бирергә, җавапларын әдәби әсәрләрдән мисаллар китереп дәлилләргә тиеш. Эшкә керешкәнче егет-кызларга кагыйдәләр аңлатыла. Обращаем ваше внимание, что во время проведения итогового сочинения на работе... Телефон алып керергә ярамый. Өстәлдә кәгазь, ручка, су һәм шоколад кына булырга тиеш. 4 сәгать буе дәвам итәчәк эш вакытында тамак ялгап һәм су эчеп алырга рөхсәт ителә. Укучылар видеокамера күзәтү астында. Барысы да бердәм дәүләт имтиханындагы кебек. Шундый шартларда йомгаклау сочинениесен республиканың 17,000 укучысы язды. 323 кешегә инша бирелгән иде. Булар колонияләрдә утыручылар һәм сәламәтлеге шикле балалар. 323-нең 60-ы безнең әйтик инде менә шушы сәламәтлекләре ягыннан шикләнгән балалар. Аларга безне яңадан 1 сәгать ярым өстәлә. Менә 3 сәгатьтә 55 минутка яңадан 1 сәгать ярым өстәлә. Алар шушы вакыт эчендә язырга тиешләр изложениены, үзләренең фикерләрен әйтеп, аңлатып, җиткереп, үзләренең бүтән булган белемнәрен аларга тынычлык кирәк. Аларга кирәк безнең яктан игътибар. Һәр аудиториядә, һәр бүлмәдә безнең 2 кеше каралган, камералар төшереп торалар. Менә шушы камера төшерүгә карамастан, алар бу аудиторияга, бу мөхиткә өйрәнергә тиешләр. Шуңа күрә аларга вакыт әзрәк күбрәк бирелә. Йомгаклау сочинениесе укыту программасына күптән түгел 5 ел элек кертелде. Ул мәктәп тәмамлаучыларның сөйләм сәләтен һәм культурасын бәяләүгә, укучыларның сайланган тема буенча фикер йөртүен һәм аны дәлилли алу осталыгын ачыклауга юнәлтелгән. Шулай ук матур әдәбиятны ни дәрәҗәдә белүләр исәпкә алына. Сочинение язганда укучылар үз фикерләрен нәкъ менә әдәби әсәрләрдән мисал китереп дәлилләргә тиеш. 11-нче сыйныф укучыларының эшен тикшергәндә һәм бәя биргәндә буларның барысы да исәпкә алына. Татарстан укучылары йомгаклау сочинениесен ничек язды? Бу турыда 16 декабрьдән соң билгеле булачак. Әлегә язма эшләрне махсус комиссия тикшерә.
Skills Parad Татарстанлыларга инде таныш булган Skills ал кушымчасын үз ишенә алган проект Kidspace мәйданчыгында ачылган. Skills инглиз теленнән берничә төрле тәрҗемә ителә. Ул күнекмә дә, осталык та, компетентлык та, тәҗрибә дә. Бер сүз белән әйткәндә, кулдан килгән эш. Балалар нинди күнекмәләрен үстерә ала, алар нәрсәгә омтыла, уеннар дәрәҗәсендә булса да нинди һөнәрләрне үзләштерә ала. Бу бурычларны әлеге проект хәл итәргә тиеш. Төрле юнәлешләрдә үзеңне сынап, үз булачак һөнәреңне татып карау. Барлык теләүчеләр өчен балалар шәһәрендә мондый мөмкинлек бар. Яңа буын вәкилләре кайсы һөнәрләргә өстенлек бирә? Бу хакта Гөлфия Гывайдуллина. Бүген балалар үзләрен артист кына түгел, теләсә кайсы һөнәр иясе булып хис итә ала. Kidspace командасы Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә Skills Parad үткәрде. Казан шәһәренең 250-дән артык башлангыч сыйныф укучылары Kidspace-ка һөнәрләр белән танышырга килделәр. Строители здесь. А вы кто? Ничего себе, операторы по добыче нефти здесь. Молодцы, друзья! Барлык кызлар да бала чакта кибет сатучылары булып уйныйлар. Акча урынына яфраклар. Һәрбер малай үзен полицейский ролендә күз алдына китерә. Ә биредә барысы да чепшин. Нефть вышкалары нефть суырта, төзүчеләр йорт салалар. Балалар кайсы мәйданчыкта кызыграк икәнен әйтеп тә бирә алмадылар. Я тут уже второй раз. Мин монда инде икенче тапкыр. Беренче тапкыр әтиәни белән килдем. Миңа монда барысы да ошый. Кем булырга теләвемне белмим әле. Монда иң ошаган станция ферма. Мне больше все нравится. Миңа иң ошаган станция фәнни станция. Без анда лабораториядә тәҗрибәләр ясадык. Киләчәктә мин галим булырга телим һәм бүген үземне чын галим итеп тойдым. Мин барлык станцияларны да йөреп чыктым, йорт салдым. Монда бик кызык. Kidspace чын шәһәр үрнәге буенча төзелгән. Ул төрле учреждениеләр һәм предприятиеләрдән тора. Балалар шәһәрендә 80-нән артык һөнәр белән танышып була. Барлыгы 35 уен станциясе булдырылган. Алар арасында хостаханә, телерадиокомпания, кибет, автосалон, ферма, чәчтарашханә, банк. Барлык һөнәрләр бар. Станцияләр саны артып тора. Шулай да Kidspace һөнәрләр белән танышу урыны дип кенә әйтү дөрес түгел. Kidspace балаларны виртуаль уеннардан, телефоннардан аерып, җанлы аралашуга кире кайтара. Әти-әниләргә балаларын яңа яктан ашарга ярдәм итә. Шәһәр мәктәп белемен тулыландыручы мәйданчык булып тора. Миңа калса, бу оештырылган чаралар балалар өчен бик уңайлы, уңышлы дип саныйм, чөнки алар монда үзләренең булачак һөнәрләрен, нинди һөнәр сайларга икәнен ачыкларга ярдәм итә аларга. Шулай ук аларның ниндидер һөнәргә кызыксынулары уяна. Алар бик кызыксынып, һәрбер площадкаларда монда сынауларны үттеләр. Аларга бик ошады. Миңа калса, һәрбер мәктәп баласы өчен башлангыч сыйныфларда бигрәк тә бу Kidspace программасы аша үтәргә кирәк дип саныйм. Рафис Бурханов бу шәһәрчектә мәктәп укучыларына гына түгел, зурлар өчен дә кызыклы. Монда без бала чакка әйләнеп кайтабыз ди. Балаларны кечкенәдән үк һөнәрләр белән таныштыру кирәк дип ассызыклады. Монда пожар сөндірушілер де бар, мында ветеринарлар да бар, мында медиклар да бар. Мында көп һөнәр турында балаларға сөйлиләр. Һәм инде менә бу яшьтә аларның исендә кала. Аларның кайбер һөнәргә инде менә хәзер кызыксыну барлыкка килә. Әлбәттә, алар хәзер бу һөнәр буенча интернеттан да карыйлар, китап та укыйлар. Төп максат балалар инде 9нчы классны бетергәндә кайсыдыр бала бит инде колледжга керә. Ул 9нчы классны бетерүгә үзенең киләчәктә нинди һөнәр иясе булып эшләргә теләгәнен инде ул вакытта белергә тиеш. Кичәдә булган балалар шын профессионал булу өчен нинди күнекмәләр үстерергә кирәклеген белделәр. Балалар белән тәҗрибәле педагоглар шөгыльләнә. Аларның төп бурычы балаларны кызыксындыру. Һәр һөнәр мактаулы диләр. Уңышлы киләчәк өчен нәкъ менә үзеңнең һөнәреңне, күңелеңә якын булган эшне табарга кирәк. Хәзерге заман балаларына бар ишекләр дә ачык. Әлеге навигация проектлары кысаларында киләчәктә күнекмәләрне үстерүдә яхшы нәтиҗәләргә ирешергә була. Әмәнә цифрлы икътисад өлкәсе өчен кадрларны быел старт алган шул исемдәге федераль проект әзерләргә тиеш. Хәзер бөтен Россия буенча проект кысаларында яшьләр инновацияләре кампуслары булдырылды.
Аларда киләчәктә үзләрен IT технологияләренең төрле тармакларында күргән укучылар катнаша. Һәм бу программистлар гына түгел, мәсәлән, кайбер иҗади һөнәрләрне компьютерсыз күз алдына китерү мөмкин түгел. Проектта бөтен Россиядән 12 яшьтән өлкәнрәк булган 300-дән артык мәктәп укучысы катнашты. Смена ахырында командалар үз программаларын тәкъдим иттеләр. Проектның финалы IT-паркта узды. Яшь программистлар тәкъдим иткән проектлар ярдәмендә ничек акча эшләргә мөмкин? Камилә Насыйбуллина репортажында. Бу изләрне истә калдырыгыз. Киләчәктә без бу яшь программистлар турында әле бер генә тапкыр ишетмәячәкбез. Алар мәктәп укучылары булуга карамастан җитди проектлар башкаралар. Буш вакытларын компьютер каршында үткәрәләр, ләкин бер дә бушка түгел. Программалар язып, акча эшлиләр. Без 2011 елдан IT Jump сменаларын ябу тантанасын IT паркның бу залында үткәрәбез. 2 атналык укулар тәмамланды. Балалар, мин сезгә нәрсәгә өйрәнгәннәрегезне, ирешкәннәрегезне күрсәтергә телим. Чыгышларыгыз уңышлы булсын. Цифрлы икътисад өчен кадрлар федераль проекты 2019 елда гамәлгә ашырыла башлады. Проектның миссиясе киләчәк хезмәт базарында конкурентлыкка сәләтле кадрлар әзерләүгә юнәлтелгән уникаль белем бирү мөхите тудыру. Байтик сәламәтләндерү һәм белем бирү комплексы әлеге чарада катнашып, IT Jump Pro проекты белән уңышлы гына сайлап алу этабын узды. Казанның IT паркында IT Jump стартаперлары конкурсы финалистларын билгеләделәр. Үзегезнең белемегезнең кыйммәтен белегез. Сез өлкәннәрдән аермалы буларак яңа мәгълүматны бик тиз тотып аласыз. Һәрвакыт яңа белемгә тартылыгыз. Бу 2 атна эчендә алган белемнәр ярдәмендә сез стартаперлар булып проектлар башкарып чыгардыгыз. Бу бик гаҗәеп. Проект эшчәнлеге хәзерге көндә бик актуаль. Ул икътисадның барлык тармакларында үзгәртә. IT Jump мәктәп укучылары өчен Байтик компьютер лагере базасында оештырылган проект. Өлкән сыйныф укучыларын информацион технологиялар өлкәсендә программалаштыруга һәм бизнес процессларга өйрәтәләр. Алар компьютер һәм смартфоннар өчен кушымталар, сайтлар эшләргә өйрәнәләр. Без укучыларның нинди җитди проектлар, программалар ясауларын күзәтәбез. Бу балалар киләчәктә кем булырга теләүләрен инде беләләр һәм хәзердән үк бу юнәлештә эшлиләр. Мондый җыеннар балаларга тәҗрибә уртаклашырга, бер-берсе белән танышырга, уртак проектлар булдырырга ярдәм итә. Проект 3 сменада үтә. Программистларның, педагоглары, бизнес өлкәсенең практиклары һәм уңышлы эшмәкәрләре. Көннең беренче яртысында укучылар өчен мастер-класслар, тренинглар, лекция һәм гамәли сессиялар үткәрәләр. Көннең икенче яртысында проектлар өстендә мустакил эшләү өчен вакыт каралган. 2 атна эчендә командаларга үз проектларын әзерләргә һәм аны конкурс комиссиясе каршында якларга кирәк иде. 32 проект арасында финалда 10 конкурс эше. Хәзер ихтыяҗда ясалма интеллект, мәгълүмат базалары һәм нейрошелтәрләр. Мәсәлән, 5 команда төп сүзләр буенча мәгълүмат эзләү өчен, уку сәяхәт өчен ботлар тудырганнар. Хәтта виртуаль химия лабораториясе да бар. Яшь программистлар үзләренең проектлары турында илһамланып сөйлиләр. Сегодня мы приехали в IT-парк. Без бүген Байтик Helper дигән программаны тәкъдим итәбез. Без аны 2 атна эчендә ясадык. Ул лагерь әйдәманнарына, балаларга лагерьда ориентлашырга, көн тәртибен, кирәкле корпусны, кабинетны табарга ярдәм итә. Мин Байтикта 3нче тапкыр, миңа монда бик ошый. Без интерьерлар дизайнын сайларга ярдәм итә торган программа ясадык. Аның ярдәмендә фатирда җиһазларны ничек куярга кирәк икәнен карап була. Финалда җиңү өчен катнашучыларга күп көч куярга кирәк иде. Жюри әгъзалары проектларны тәкъдим итү белән генә канәгать булып калмадылар. Һәр проектны чыгыш ясау, практик әһәмияте, функциональ мөмкинлекләре буенча бәяләделәр. Шулай ук стартаперлар проект ярдәмендә ничек акча эшләп булуын аңлатып бирергә тиеш иделәр. У нас стоит специальный парсер. Бездә РЖДның билет эзләү сайтларының махсус парсеры тора. Ул әлеге сайтлардан төп мәгълүматны кулланучыга җибәрә. Конкурс нәтиҗәләре буенча бер юлы 5 проект призлы урын алды. Беренче урынны 3 проект бүлеште. Эшләрне бәяләгән бизнесменнар, инвесторлар IT Jump Pro конкурсы финалистларына үз идеяларын тормышка ашыруда хезмәттәшлек тәкъдим иттеләр. Кайбер проектларны финанслау турында да сүз барды. Җиңүчеләргә шулай ук акчалата сертификатлар да тапшырдылар. Гыйлемнең төп әһәмияте аны сездән беркем дә тартып ала алмаячак. Танылган блюз музыкантларының берсе Биби Кинг, белем ул мәңгелек һәм тормышта сезнең белән нинди генә хәлләр булмасын, ул янәшегездә калачак ди. Бу хакта онытмагыз. Инде бүгенге тапшыруыбыз ахырына да килеп җитте. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.